Әрмәнстан башкаласы Ереванда Үзәк паркның исемен алыштыру тантанасында протест белдергән 6 активистны полиция тоткарлады. Ул активистлар Моштас паркының исеме 2 ел элек анда төзелеш башлауга протест белдергән активистлар хәрәкәтенең исеме белән бәйле дип исем алыштыруга каршы чыкты. Бүгенге протест паркка Мисаак Манушиян исеме бирү тантанасына Әрмәнстан президенты Серж Саркисян белән Франция президенты Франсуа Олланд килгәч булды. Милләте белән әрмән булган шагыйрь Манушиян 2нче дөнья сугышында Франция каршылык хәрәкәтендә сугышкан. Мәскәүдә оппозицион Яблоко фиркасы әгъзалары Федерация шурасы төзелешен үзгәртү тәкъдименә протест белдереп, Дума янында алмашлап ялгыз пикетта торды. Пикет Дума президент Владимир Путинга шура әгъзаларыннан 10%-ын билгеләп кую вәкаләте бирү тәкъдимен тавышка куйганда узды. Протест белдерүчеләр фикеренчә, бу үзгәреш президент хакимиятен тагын да көчәйтә, төбәкләрне вәкиллек итүче Федерация шурасының әһәмиятен тагын да киметә. Босния башкаласы Сараевода Сербияның яңа сайланган премьер-министры Александр Вучич Босния премьеры Векослав Беванда белән очрашып, икътисади хезмәттәшлекне ныгыту турында сөйләште. 90нчы еллар башындагы Босния сугышы чорында Босниядагы серб сепаратистларын яклаган элекке милләтче Вучич 2 ел үткәндәге каршылыкларны онытып, халыкның тормышын яхшырту өчен тырышырга тиеш диде. Әфганстан башкаласындагы Пуличархи төрмәсеннән 288 тоткын иреккә чыгарылды. Ул тоткыннар төрле җинаятлар, шул исәптән хакимияткә каршы гысьянчылык хәрәкәтендә катнашкан өчен хөкем ителгән булган. Президент Хамид Карзаи 1992 елда илдә коммунистик хакимиятның бәреп төшерелүенә 22 ел тулу уңаеннан аларны ярлыкарга фәрман бирде. Кыргызстан башкаласы Бишкектә 2 көнлек үзбәк музыкасы фестивале узды. Бәйрәмне элекке президент Роза Атунбаева җитәкчелегендәге вакыф оештырды. Бу вакыф илдәге милли ачлыклар мәдәниятына ярдәм белән шөгыльләнә. Кыргызстан халкының 14% үзбәкләр тәшкил итә.